Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Татнефть компаниясе гранты әти-әниләр мәктәбе проектын гамәлгә ашыра. Балалар үсеше буенча әти-әниләр белән аралашу алга табада дәвам итәчәк ди проектны оештыручылар. Алга таба Әлмәтлеләрдә тагын 3 шундый очрашу көтә. 3 көннән Колабызда Коракүз фестивале старт алачак. Әлмәтлеләр һәм шәһәр кунакларын быел масштаблырак һәм истә калырлык программа көтә. Когда мы увидели большой запрос у населения, а особенно у молодежи, на поиск этого культурного кода, собственно, это и стало неким истоком для проведения уже вообще в целом всего фестиваля Каракуз. Әлмәт театры балалар студиясе яңа йолдызлар кабыза. Балалар театр студиясында олар шын мәгънәсендә театрның бөтен ичке дөньясы белән танышалар һәм илһамланалар. Кем белә, киләчәктә бәлки аның кайберсе профессиональ артист булып китер, кемдер безнең тугры тамашачыбыз булыр, кемдер бәлки самодеятельностьтә үзен сынап карар. Татнефть компаниясенең Солнечный балалар лагерында яшь геологларның 10-нчы республика кыр олимпиадасы уза. 7 көн дәвамында 320 катнашучы Татарстаннан 35 команда, Башкортстаннан, Пермь краеннан һәм Беларусь республикасыннан чакырылган кунаклар җиңүче исеме өчен көч сынаша. Олимпиада җиңүчеләре бердәм дәүләт имтиханына 10 өстәмә балл алачак. Алар мәктәп алтын медаленә тиң. Яшь геологларның кыр олимпиадасы бөтен илдән мәктәп укучылары катнашучы мавыктыргыч ярышлар. Мисал өчен Казанның Ферсман командасы узган елгы республика яшь геологлар олимпиадасы җиңүчесе. Я на самом деле обожаю стоянку. Это, во-первых, костер, это всегда шикарно на него смотреть и собирать еще и интересно. И палаткой такое интересное спортивное с одной стороны мероприятие, с другой стороны командное. Күпләр олимпиадада ел сайын катнаша һәм киләчәктә нефтче булырга ниятли. Лично я буду поступать на геологический факультет и выбирать профессию нефтяника. Как первый в своей семье, кто будет этим заниматься, я верю, что мои дети также посмотрят на мой пример и пойдут в профессию геолог или нефтяник. Яшь геологларның кыр олимпиадасы фәнгә кызыксынуны стимуллаштыру гына түгел, ә катнашучыларга табигать матурлыгы һәм геологик күренешләрнең төрлелеге белән ләззәтләнергә мөмкинлек бирә. Бу яшь галимнәрне рухландыра һәм аларга осталыкларын, сәләтләрен үстерергә булыша торган уникаль вакыйга. Мы настроены побеждать. Нам нужны только хорошие места, потому что мы уверены в своих силах. Вот. И вообще надеемся, что мы круто проведем здесь время и сможем повеселиться. Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов укучыларның үзләренә кызыклы һәм файдалы мавыгы сайлаганнарын билгеләп үтте. То, чем вы занимаетесь, это наиболее перспективное, наиболее нужное дело для нашей страны. Наша страна обладает огромными богатствами, природными богатствами. И эти богатства надо поставить на службу всему нашему народу, всему человечеству. 10 ел эчендә яшь геологлар хәрәкәтендә 3000 ярым укучы катнаша. Аларның 400дән артыгы үз тормышларын геология белән бәйләп, геология югары уку йортларына укырга керә, ә күпләре хәзер Татнефтьтә һәм илнең башка предприятиеләрендә эшли. Бактерии шароидной формы носят название. Раз, два. Кто третий? Три. Давайте говорите. Солнечный балалар лагере территориясе бер атнага белем һәм тәҗрибә уртаклашу өчен уникаль мәйданчыкка әверелде. Яшь галимнәр кернне тикшерә, магниторазведка, гидрология, минералогия, радиометрия һәм палеонтология белән шөгыльләнә. Быелдан ВКонтакте социаль шилтәрендә Татарстан халкы өчен яңа сервислар эшли башлаячак. Бу хакта мәгълүматны Татар-информ агентлыгына Татарстан Республикасы цифрлы үсеш министрының беренче урынбасары Илья Начвин раслады. Берничә сервис инде эшли, мәсәлән, штраф түләргә яки хәбәр алырга була. Табибка, балалар бакчасына язылу кебек яңа сервислар план буенча быелдан эшли башлаячак. Августтан башлап яңа сервисларны кертәчәкбез, ди Начвин үзенең җавабында. Хәзерге вакытта Татарстан кулланучылары ВКонтакте сервис хәбәрләре аша дәүләт автоинспекциясе салган штрафлары бармы юкмы икәнен белә һәм аларны түли ала.
Быел әлеге хезмәтләргә табибка язылу, счетчик күрсәткечләрен тапшыру һәм хәбәрләр алу буенча онлайн сервислар өстәләчәк. Россиядә хәрби хезмәткә язгы чакырылыш тәмамланды. Шулай итеп, бу язда 150 мең егет Россия кораллы көчләре һәм башка хәрби формированиеләр сафларын тулыландырды, дип хәбәр итә Россия Федерациясе Саклану министрлыгы. Чакыру комиссияләре үз эшен 1 апрельдә башлап җибәрде. Чакырылучыларны Россия Федерациясе субъектларының җыю пунктларыннан гаскәрләргә җибәрү 15 апрельдә башланды. Россия Федерациясе кораллы көчләре подразделениеләренең Россия Федерациясенең яңа төбәкләрендә урнашу пунктларына Донецк һәм Луганск халык республикалары, Херсон һәм Запорожье өлкәләренә яки анда махсус хәрби операция бурычларын үтәүдә катнашу өчен чакыру буенча хәрби хезмәткәрләр җибәрелмәде, дип өстиләр Саклану министрлыгында. Әниләр һәм бәбиләр темасы үзәк балалар китапханәсендә дә күтәрелде. Биредә Татнефть компаниясе яшьләр инициативасы бәйгесе кысаларында тормышка ашырылган проект тәкъдим ителде. Бәбиләргә ни кирәк, әниләргә шул кирәк. Әлбәттә, иң башта әти-әнине баласының сәламәт булып үсүе кызыксындыра. Замана яшьләре бигрәк тә үз нарасларына акыллы, булдыклы, барышка да өлгерә торган итеп күрәсе килә. Бер-берләреннән күнмәкче, үзләре белгәннәрен балаларына өйрәтергә ашыгалар. Еш кына бу ашкыну бурчуга да салырга мөмкин ди очрашуны оештыручылар. Шуңа күрә фәнни-гамәли әти-әниләр мәктәбендә һәр чор өчен нинди белемнәр хас булуын ачыклап, яшьләргә ярдәм күрсәтергә җыеналар. Анда дәвалау физкультурасы инструкторы, логопед, балалар психологы катнашты. Психологи говорят о том, что в первые 3 года жизни мы накапливаем 90% наш мозг, накапливает 90% способностей и знаний. То есть мы учимся... Психологлар беренче 3 ел эчендә кешенең баш мие 90% эшчәнлеге өчен мәгълүмат туплый дип саный. Без үрмәләргә, йөрергә, сөйләшергә, тирә-ягыбызны танып белергә өйрәнәбез. Аннан баш миенең маңга илешегенә үсүен дәвам итә, ә база беренче 3 елда формалаша. Лоб – самая сложная область головного мозга. И поэтому период с 0 до 3 лет считается самым таким важным для формирования, для создания базы последующей. Татнефть хәйрия фонды аша тормышка ашырыла торган яшьләр инициативасы бәйгесендә җиңү алган проектның авторы Булат Басыров. Булачак әтигә бу тема аеруча кызыклы. Тормыш иптәше Ольга балалар нейропсихологы. Аның эшчәнлегенә булган кызыксынуын шундый яссылыкка чыгарырга уйлап, яшь парлар дөрес юнәлеш сайлаганлыгына инанган. Важно то, что вот такой конкурс, инициативный проект ФОМ позволяет молодежи именно проводить те мероприятия, которые идут как бы инициатива снизу. Инициатива идет не сверху, когда... Иң мөһиме биредә инициатива бездән килә. Өстән кушу буенча эшләнми, димәк бу мәсьәләгә ихтыяҗ бар. Ә ул ихтыяҗларны Татнефть ярдәмендә хәл итәргә була да инде. И, соответственно, есть запрос у людей на решение этой проблемы. И они за счет конкурса этих инициативных проектов решают эту проблему с получением гранта от благотворительного фонда Татнефть. Мне кажется, это очень важная тема, особенно для молодых родителей. Потому что когда ты оказываешься один на один со своим малышом, ты, вроде как какие-то базовые моменты ты знаешь. Миңа калса бу тема актуаль, бигрәк тә декрет ялындагы әниләр өчен. Бала белән бергә бер калганда еш кына сабыйның үсешендә белмәгән нәрсәләр булырга мөмкин. Аларны тулысынча ачасы, үстерәсе килә. Бу юнәлештә әлеге лекцияләр бик кирәк дип саныйм. Физиологических максимум, вот здесь вот, нужна помощь какая-то именно в знаниях, что сказать, как его направить. И вот в этом плане это очень важная лекция, на мой взгляд. Очрашуның практик өлешендә катнашучылар өчен төрле тәҗрибәләр дә тәкъдим ителде. Балалар үсеше буенча әти-әниләр белән аралашу алга таба да дәвам итәчәк дип проектны оештыручылар алга таба әлмәтләрдә тагын 3 шундый очрашу көтә. Рәдифа Нугмадова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе. 19 июльдән 4 августка кадәр Әлмәт мәдәни төрлелек һәм заманча сәнгать үзәгенә әвереләчәк. Быел Каракүз фестивале элеккегә караганда да масштаблырак һәм истә калырлык булырга вәгъдә итә. Менә инде 4 ел рәттән Татнефть компаниясе төбәгебезнең данын бу юнәлештә дә еракларга тарата. Быел фестиваль кунакларына ни әзерләгән? Бу хакта масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренә матбугат конференциясендә сөйләделәр. Сүз Рәдифа Нугмановага. Ну что ж, друзья, занимаем ваши зрительские места и все вместе начинаем! Раз, два, три, следуем!
Каракүз этномодерн фестивале яңа масштабта узачак. Оештыручылар әнә шул хакта белдерде. 1000-гә якын оештыручы һәм катнашучы кунак 100,000-гә кадәр кешене төрле локацияләр, иҗади лабораторияләрдә берләштерергә җыена. Катнашучыларның саны арту белән бергә географиясе дә киңәя. Быел Әлмәткә илнең төрле почмакларыннан, шулай ук Үзбәкстан, Кыргызстан, Казакстан, Иран, Төркия, Италиядән талантлар киләчәк. Потому что те мастер-классы, которые параллельно проходят, они все направлены на то, чтобы Бу остаханәләр мәдәни мирасыбызны тирәннән өйрәнүгә юнәлдерелгән. Төрки музыка уен коралларына бәйле тарихыбызны өйрәнә башлагач та, аның ни дәрәҗәдә кыйммәтле һәм кызык икәнен күрдек. Бигрәк тә яшьләр кызыксына башлагач, булар барысы да Каракүз фестиваленә әверелде. Это, конечно, что-то необыкновенное. И когда мы увидели большой запрос у населения, а особенно у молодежи, на вот поиск этого культурного кода, собственно, это и стало неким истоком для проведения уже вообще в целом всего фестиваля Каракүз. Әлмәт халкы һәм кунаклары төрки мәдәният белән танышачак. Урам театры артистлары карнавалына кушылачак. Борынгы төрки уен коралларында уйнарга өйрәнәчәк. Талантлы актерларның перформансларын күзәтәчәк. Россиянең танылган шеф-поварларының милли ашларын татып карый алачак. Джаз астында биеп, бардлар һәм танылган артистлар белән бергә җырлаячак. Кызык булу өстенә файдалы да булачак ди оештыручылар. Икенче бөтен Россия иҗади индустрияләр форумы илһам чыганагы һәм тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгына әвереләчәк. Иҗади һөнәр вәкилләрен дискуссияләренә һәм дүгәрәк өстәлләренә кушылырга, шулай федераль экспертлар белән иҗади индустрияләр үсеше перспективалары турында фикер алышырга чакыралар. Мы начинаем первыми. С 12 часов до часу мы открываем креативное пространство «Библионефть», которое сейчас находится на площадке бывшей нашей библиотеки. Я всех вас приглашаю. Фестивальне без башлыйбыз. Аның кысаларында рәсми рәвештә Библионефть креатив киңлеге ачылачак. Анда ни генә юк, килеп күрергә киңәш итәм. Просто когда-то библиотека совершенно простая, незатейливая, то сейчас есть площадки, связанные с тайм-кафе и с детским творчеством, площадка коворкинга читального зала, площадка лектория, площадка проектного офиса. Я вам рекомендую. Кунаклар милли кораллар, бизәнү әйберләре белән танышачак. Аларны күргәзмә сатуда сатып ала алачак. Халык кәсепләренә, шуңа өстә борынгы Идел буе уен коралларында уйнау нигезләренә өйрәнә алачак. Әлмәт районы археологиясе турында күбрәк беләчәк. Тагын бер кызыклы проект Мунча чабыны серләре. У нас в этом году даже мы решили поэкспериментировать и провести банный фестиваль, потому что банная культура — это тоже культура, и в последние годы наблюдается, на мой взгляд, Быел без яңа экспериментка барырга булдык. Мунча чабыны фестивале оештырып карар кылдык. Гаиләләрне берләштерү, традицияләрне торгызу, сәламәт яшәү рәвешенә чакыру өчен дә бу кызыклы булыр дип уйлыйм. времяпрепровождения. И сюда приедут настоящие мастера, которые покажут, как правильно париться, как правильно парить детей. И такая достаточно насыщенная, интересная программа, которая, на мой взгляд, для многих людей может стать открытием и неожиданностью. Традиция буенча Каракүздә урам театрлары фестивале дә узачак. Бу юлы анда катнашучылар сәхнә бизәлеше итеп шарлавыклы буалар территориясын кулланачак. Всякий раз, когда приезжают новые коллективы, они как-то обыгрывают, дают новое видение именно Яңа коллективлар килеп, яңа әсәрләр куйган саен безнең өчен гадәти булган урыннар яңача ачыла. Урам театрлары фестиваленең асылы да шуннан гыйбарәт. Шарманщик, собственно, изготовленный шарманкой, которая колесит сейчас по всем странам. Бию сөючеләрне уникаль бию һәм пластик спектакльләр көтә. Иң яхшы хореографлар һәм танылган бию проектларында җиңүчеләр профессиональ биючеләр өчен остаханәләр үткәрәчәк. Потому что тут приезжает со своими живыми инструментами, кто-то дает особый язык танца, это называется. Кемдер үз уен кораллары белән киләчәк, кемдер бию телендә сөйләячәк. Буларның барысы да бик кызык һәм мавыктыргыч булачак. Һөнәри остаханәләр Невчи мәдәният сараенда узачак. Танца, но используются особые моменты в плане синтеза с музыкой. И это все создается прямо здесь, некая лаборатория, которая происходит на дыхании. Сынлы сәнгать, юмор, азатлык, урам мәдәнияте, Каракүз фильм, джаз, аулак, икенче бөтен Россия заманча театр фестивале, моннан тыш виртуаль чынбарлык режимында Каракүз эзләре буенча гадәти булмаган маҗара. Каракүз фестиваленә старт 19 июльдә бирелә һәм ул 4 августка кадәр дәвам итәчәк. Чараларның афишасын фестивальнең рәсми аккаунтларында, шулай ук безнең социаль челтәрләребездә карап барыгыз. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда өлкәннәргә дә, балаларга да үсеш өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Соңгы елларда бигрәк тә иҗади тормышның кайнавы куандыра. Әлмәт театры каршында эшләп килүче Тылсым балалар студиясе генә дә киләчәктә сәхнә күрке булырда йолдызларны бүгеннән әзерли. Алар зур сәхнәдә яшьтәшләре белән җитди темага сөйләшә. Тот так себе, никудышный,
Тылсым студиясы Әлмәт Татар дәүләт театры каршында 3 ел элек оеша. Аның җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты Илсур Хаирдинов. Башта балалар артист абыйлары белән күренекле әкиятләр сәхнәләштерделәр. Үскән саен жанрны да кодлауландырдылар, теманы да җитдирәкне сайладылар. Мисал өчен, узган сезонны алар Кейт Ди Камелоның «Как слониха упала с неба» әсәре белән япканнар иде. Деньги брать не буду. Сохраню хоть половину чести. Шундый сөйнем. Чөнки без балаларны бәләкәйдән үк театрга йөртергә тиешбез, театрда ярату уятырга тиешбез. Һәм әлбәттә менә балалар театр студиясында алар чын мәгънәсендә театрның бөтен эчке дөньясы белән танышалар һәм илһамланалар. Кем белә, киләчәктә бәлки аның кайберсе профессиональ артист булып китер, кемдер безнең тугры тамашачыбыз булыр, кемдер бәлки самодеятельностьтә үзен сынап карар. Студияда балалар белән республиканың атказанган артисты Гөлнара Вәлиева һәм башка артистлар эшли. Алар яшь әлмәтлеләрне сәхнә сөйләменә, үзләрен сәхнәдә дөрес тотарга һәм бию серләренә өйрәтәләр. Кемдер беренче тапкыр гомумән сәхнәгә аяк баса һәм һәрберсенең уйнау дәрәҗәсе төрле. Шуңа күрә ул аларның тормышында якты бер мизгел хатирә булып калачак шушы зур сәхнәдә чыгыш ясаулар. Ничек кенә булса да, театр үз юнәлешен үзе сайлады һәм 3 ел элек башлап җибәргән проектны дәвам итә. Сүз уңаеннан Тылсым студиясе яңа сезонга балалар кабул итү турында игълан итә. Аңа сайлап алу июль һәм август айларында булачак. Моның өчен театрга мөрәҗәгать итегез. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.